Хайырлы көннәр, мин Гөлдәния булам һәм бүген көтелмәгән кунакларга көтелгән сораулар тапшыруында безнең Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә дәүләт татар театрының яшь артистлары Рөстәм Зиннуров һәм Диләрә Зиннурова. Хайырлы көннәр, исән сау килеп җиттегезме? Исәнмесез, Аллага шөкер, исән сау килеп җиттек. Минзәлә шәһәреннән, Минзәлә театрынан сезгә күп сәламнар алып килдек. Зур рәхмәт. Белүемчә, сез Казан тамашачысына ике спектакль алып килдегез. Алар турында әйтеп китегез әле. Кайда булалар алар, нинди спектакльләр, кем язган, кем куйган? Безнең инде бүген Камал театрында сәгать кичке 7-дә Мостай Кәримнең Кызурлау комедиясе, аның режиссеры Байра Сабый Ибрагимов, аны уйныйбыз. Һәм дә инде 21 иртәгә Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрында безнең Лүф яки Гүзәл кыз Хәдичә спектакле була, аның режиссеры Ринат Аюпов. Татарстандагы беренче детектив. Һәм әлбәттә без икесендә дә уйныйбыз. Спектакльләр бездә көтеп калабыз. Менә ул спектакльләр нәрсә турында? Кызырлау исеме дә әйтеп тора инде әймен. Кызырлау турында ул бик күңелле комедия, музыкальная комедия. Барысын да сөйләсәң ярамас инде. Шуңа күрә спектакльгә килгәч менә. Сөйләләйде. Нәрсә, анда бутап икенче кешене урлыйлар. Менә шул комедия шунда үсә, карарсыз, күрерсез. Белерсез. Ярый, аңлашылды. Рәхмәт. Икенче спектакльгә Ансы инде безнең Гүзәл кыз Хәдичә первый детектив дидек бит инде, Татарстандагы беренче язылган детектив. Ул инде безнең үтерү әсәрме ул? Ул безнең моңсу дип драма дип әйтергә мәйе. Ул инде безнең Казанга килгән Зөләйха исемле Кырым татарын үтерәләр. Һәм кем үтергәнен ачыклау турында бара торган спектакль. Зур рәхмәт. Һәм инде минем бөтен артистларга да беренче биргән соравым. Нигә артист сайладыгыз һәм нинди көчләр сезне? Мин балачактан ук видеокассетлардан бик күп кино карый идем. Менә гөл без прокатка бара идек, семья белән алып кайта идек, күп кассетлар, кино карый идек. Шуннан менә минем яшьтәшләр балачакта дип әйтим, алар хыялланалар иде. Полицейский булырга, космонавт булырга үскәч. Мин үскәч шул профессияларны уйнарга хыялландым. Сәхнәдә күрсәтергә, монда кинодамы. Менә шуның өчен мин актер дип уйлыйм, кино гына мине бу юлга илтте. Диләрә? Мин инде гомумән минем гаиләм бик иҗади гаилә дип әйтергә, минем әтием дә, әнием дә, менә мин үземне белә башлаганнан бирле алар сәхнәдә җырлыйлар иде. Алар белән бергә инде мин дә сәхнәдә үстем дип әйтәсем килә. Әмма дә ләкин театр тормышына ничек килеп эләккәнемне театрляши районыннан мин үзем анда театр түгәрәге ачылган иде. Ул вакытта әти-әнинең мөмкинлекләре дә бәлки булмагандыр инде. Ул түгәрәккә мин бер тапкыр гына эләктем. Бер-ике занятиедә булдым да, шуннан ул мин янып киттем. Ничектер анары теге башкалар бүтән профессия сайлар нидеранда медицина өлкәсенә, укытучылык өлкәсенә китәләр. Ничектер күңел тартмый, сәхнәгә тарта бит. Интернетка кирдем дигән дөресен генә әйткәндә, куда пойти учиться в Казани дип яздым да, Казан театр училищесы килеп чыкты. Икедә уйламыйча әти-әнигә әйттем дә, мәйтәм менә театральный училищега барам, ничек карыйсыз дип. Алар бик әйбәт диделәр. Шулай иттереп театр дөньясына чумып киттем инде мин. Яхшы. Актер ул, дәвам итегез. Минемчә актер ул кешегә надежда бирә, өмет бирә торган кеше, кешене гафу итегез, воодушевляет торган, кешенең бөтен якларын кешегә ача торган кеше. Аңлыйсызмы? Менә актер ул көзге, зрительнең көзгесе дип әйтер идем. Менә шундый башта фикер туды, уй
ул бар булган инде миндә менә әйтергә булдым. Рәхмәт. Диләрә. Мин бу фикер белән килешәм, әлбәттә. Минемчә, актер ул менә ушак янып тора, ул бит сүндермәсәң сүнми дип әйтерлек. Су ага, туктатмасаң ага да ага. Менә актер кешенең күңеле дә минемчә менә шундый ниндидер шаулап аккан суга, дөрләп янган нигә утка ошаган кебек дип әйтерлек. Минемчә, актер ул бердә туктап тормый торган ниндидер Энергия. менә энергия дип әйтерлек, менә шундый. Рәхмәт. Киләсе сорау инде минем Рөстәмгә булачак. Рөстәм, 2018 елда сез бит инде Иблис спектакле белән танылдыгыз, име? Һәм конференциядәме, интервьюдамы сез әйткән булгансыз, халык күңеленә Иблис булып калырым дип. Менә инде 2018 елдан 1-2 ел үтеп китте, име? Сез һаман да шундый фикердәме? Әйе, Аллаһ шөкер, һаман да шундый фикердә дип ярамый инде әйтергә. Мине Иблис иттереп истә калдырсыннар дип. Әмма мине истә кайбер кешеләр мине Иблис иттереп исләрендә калдырганнар, һаман коллегалар мине Иблис, кемдер бутап Газраил дип әйтәләр. Ә мин сөенәм ул нәрсәгә, чөнки Иблис ролі минем үшін ғұрурлық. Шынап, ғұрурлық, минемше театрның ғұрурлығы, Иблис спектаклі, Иблис ролі минем үшін ғұрурлық бек зор. Көп іш ішләнді, көп нервы түгілді оны шығарғанда. Хәм образ меңа яқын болды. Яқын болды. Кімдір тискәри де, кімдір яқшы де, менә шуның аркасында ул бик якын күңелгә ятты минем. Мин шундый мәгълүмат укыган идем, ул рольгә сез әзерләгәндә, хәтта әниегез белән дә бик сирәк сөйләшкән булгансыз телефоннан. Һәм инде аны бу борчыган булган. Менә что сез аңа шул сорауга җавап биргәнсез, образга керсен өчен дип. Менә Иблис образын үзегездә тудырганда төннәрен саташулары булмадымы? Бу бит инде теге русча әйткәндә игра не с чистой силой. Не есть хорошо. Чынлап моны күп кеше белми, эш шуңа кадәр китте, мине эшкәргә алып бардылар, мин аңнарны югалттым эшкәргән вакытында. Белмим, кемдер ышана, ул нәрсәгә кемдер юк, ләкин мин үземне бер ара бик начар хис итә башладым. Миңа бик авыр иде, мин үземдә ябылып беттем. Менә шуннан соң да инде әтиәни миңа тәкъдим иттеләр эшкәренергә барырга. Менә шул эшкәренүдә бик авыр кичердем. Шул нечистый сила аркасында дип уйлыйм инде. Мин студент чагымда Тинчурин театрына килгән идегез сез ул спектакльне, һәм мин дә аны караган идем. Һәм инде менә артагы рәттә студент буларак артагы рәттә утырасың бит инде, һәм андагы алдагы рәттәге өлкән яшьтәге абилар, абыйлар, апайлар, алар инде дуга кылып, астагфирулла нәрсә бу дип, бик теге каушап, әллә нишләп утырдылар безгә инде. Безне тәэсир итте менә шундый спектакль. Белүмчә Диләрә, сез анда биюче ролен башкардыгыз. Менә миңа ул спектакльгә карап утыручы кеше буларак бик шулай күңелемне тәэсир итте, шундый яңа формада, шундый тема күтәрелгән, без бит инде татар кешеләре юк, теге дин белән, ислам белән бәйләнгән. Менә сезгә ярар, аңлыйм, сезнең яныңызда Иблис утыра инде. Ә сез менә ул биюләр биегәндә, алар бит инде бәрәбер ниндидер шундый үзенчәле состояниегә керәләрдер инде. Ә сезнең менә нинди тойгы хисләрегез булды? Сез саташмадыгызмы төннәрен ул спектакльләрдә? Дөресен әйткәндә, бу Иблис спектаклен чыгарганда безнең Рөстәм белән йөри башлаган вакыт иде. Шуңа күрә аның белән ул переживанияларны мин дә кичердем дип әйтсәм була. Роль буенча без анда биюче роль гына түгел. Без анда менә төрле җирдә, спектакльнең төрле җирендә төрле образларда чыгабыз. Кайсында җин образында, кайсында күбиндә анда салып кетсәң. Әйе. Менә аларның һәрберсен барыбер тулыландырырга кирәк бит инде. Шул спектакльнең атмосферасын безнең Сергей Потапов создавать итте. Һәм минемчә biz bütünübüzde, менә ул спектакльдә уйнаган актерлар bütünüбездә шул Иблис энергиясе белән тулган булганбыздыр. Без bütünüбездәге менә
иштен янып, шул тәэсирләрне кичердек дип әйтәсе килә. Безне Потапов заколдовал деген сүзләр дә безнең арада йөрде. Чөнки якутлар бит инде теге шаманство, менә без шулай дип көлеп уйлап йөрдек инде. Әле менә диндәге апалар дип сөйләп киттегез. Минем диндәге апа ул спектакльне хәтта YouTube'тан гына карап, видеоролигын, шуннан давлениялар күтәрелеп китте ди, карап бетерә алмадым дип әйтте. Әйтеп китәсе килә, кемнәр әле ул спектакльне карамаган һәм карыйсылары килә икән, YouTube'та ул спектакль бар. Рәхәтләнеп карарга була. Кичләре. Һәм инде менә шул спектакльгә килгәндә, анда бит инде зур тема күтәрелә. Кеше үзенең язмышында эшләгән, ясалган ниндидер ялгышлары өчен кем гаепле, кеше үземе яки инде иблисме? Җиңел бит инде бер карасаңмы, бөтенсен шайтанга, иблискә, итмәдеме, иблис кутыртты мине, бик җиңел позиция. Әмма сез ничек уйлыйсыз? Менә Әйт. икебез дә бер ертер тагламыйбыз икәнбез. Бәлкем. Иблиснең азаккы моментында, монологында аның шундый сүзләре бар. Сез кешеләр иң явыз әйбер дөньядагы. Һәм ахыргы сүзләре кеше иблис дип әйтә ул. Менә шулай дип әйтә. Менә сез әйтмешли, сылтыйбыз да калдырабыз үзебезнең эшләгән ниләрне, гөнаһларны дип әйтим инде. Дөрес әйберләрне түгел. Шайтан кытыртты дибез. Менә шул иблиснең сүзләре минемчә бу сорауга җаваптыр дип уйлыйм инде мин. Мин үз образымның адвокаты буларак, мин әлбәттә әйтәчәкмен, кеше иблис дип, чөнки татарларда шундай әйтем бар бит, беркем дә авызына салмаган дип менә мәй турында сөйләсәк инде. Ул бит барысы кешенең башында, шуңа күрә гаепләргә кирәк түгел беркемне дә. Бөтен проблема үзеңдә. Шундай кызык фикер туды. Караганда сез бер программада сезгә сорау бирделәр, иблиснең яхшы сыйфатларын әйтегез дип. Һәм сез анда 3 сыйфат әйттегез. Минем инде соравым башка төрлерәк булачак. Менә ничек уйлыйсыз? Хәзер аңлыйм инде дин тематикасына кереп китсәң, ул теге бик тирән була. Менә булай русча әйткәндә, рассуждать иткәндә, менә ничек иблис үзен шулай тота? Не кажется ли вам, менә мин уйлап утырдым, менә шул спектакльне карагачтан да гомумән ул темага кереп киткәндә, кисәк мен аны жәлләп тә куям. Бәлки, белмим, ул гөнаһтыр да инде. Менә бит как обиженный ребенок, вот которому игътибар җитеп бетмәгән, ниндидер наз җитеп бетмәгән. Һәм ул менә үзенең бөтен үзенә булган игътибарны булмаудан, әйтерсең лә менә башка дөньядан алырга үч итеп алмакчы була сыман кебек. Әйе, мин сезнең белән килешәм, ләкин минем диндәге туганнар, апалар минем белән килешмәячәкләр. Иблис, әйе, ул ташланган, менә сез әйттегез, бала кебек, әйе, менә үзе калган бу галәмдә, әлбәттә, аны да аңларлык. Менә бу яклап, чисто яклап әйтү түгел бу. Аны якларлык кына дип әйтәм. Диләрә? Белмим дә, дөресен әйткәндә, минемчә иблис хочет доказать людям, что все-таки они сами виноваты. Что они недостойны. Әйе. Менә шундай җавап. Белемчә, сез әле Рөстәм күп төрле шундай куркыныч геройларны уйныйсыз. Убырлы сезнең бар. Ягы нинди сезнең репертуарыгызда? Шул Раскольников анда кон бит инде. Анда ул да ярап китмәгән име? Сөйсеңме, сөймисеңме спектаклендә дә әле ул шайтан ролен уйный. Ләкин мин анда шайтан тегендә брутальный иблис булсам, пеләш, карсыз анда. Брутальный иблис. Бунсында мен шундай тулупта мөгезләр белән куелган детский кебек. Кәҗә. Менә алар нәрсәсе белән аерыла? Менә ул кәҗә белән ансы да бит инде шундыйрак, менә диләр әйткәндә шундыйрак җен образында дип. Минемчә иблис ул
шын иблис, а бу бес тебе әйтәләр бит әле. Аның шестерочка. Извините за... Аңладық. Просто ниже рангом Вот, ниже опустился. рангом. Ауыр болмадымы, соншындай басқыштан соң төмәнірек кірге. Yok mu? Яқшы. Йырақ китмәгән бит. Нинди шундай инде геройлар, образлар турында сөйләшкәчтен, нинди мультиктагы образ белән үзегезне чагыштырыр идегез? Кия-киятне. Кайсы образ сезгә якынрак, кайсы герой? Күп ондылар. Миңа Чип и Дейлдан, мин Дейл теге күліп еле тұрғаны бар бит менә. Комедийный образлар шул летниковый периодтан Сид Ленивец менә миңа ятышлы күңелгә менә шундый персонажлар. Һәм инде бик ошый Шрам деген... Третий сезонында булган. Шрам Король Лев. Король Левтага Лев, Кора Лев. Кызык Чип и Дейлдагы Чип, имя и Шрам. Двояко аңлыйм, менә шулай. Интересно. Это сезнең теге чистая ваша сторона и темная сторона. Аңлашылды диләр. Бик авыр сорау булды әле бу. Белмим, мин үзем шундый наивный дип әйтәм үзем турында. Кешеләрнең яхшылыкларына ышанам мин. Барыбер инде китек ягы булса да кешенең әле булайдыр ул, тегеләйдер ул дип шуңа күрә минемчә күп булыр идем мин. Ул бит менә шундый кешеләргә яхшылык эшләргә тырыша да, әмма ләкин киресенчә килеп чыга. Менә минемчә менә аның белән ниндидер охшашлык булыр иде шикелле менә. Ну, миңа калса, без кызлар барыбыз да кисәккә булып уйламыйча нәрсәдер куйгандай. Надо квадратиком вставать. Шахмат позасына басырга кирәк. Яхшы. Ә менә спектакль вакытында сезнең белән ни кызык вакыйга булганы бар идеме? Сүз онытылманда или үзе онытылып сәхнә артындан да нәрсәдер уйланып сөйләшеп китеп, тукта минем чыгышты бит әле дип атылып чыгып, анда ниндидер монолог бар, мен монда сейчас чыгып җиттегез, андый хәлләр булган юк иде. Менә шулай тиз арада искә алып булмый, ләкин минем именно зрительга уйнаганда түгел, сдача булганда, үзебезнең коллегаларга күрсәткәндә, без Түтиләр спектакле уйналмыйча торды да, Александр Коровкинның Түтиләр спектакле уйналмыйча торды да, без аны восстанавливать итәргә булдык. Шунда мин бер сәгатьтән соң гына минем выход, мин Марианна образында, ул төрмәдән качкан Ирод, хатын-кыз киемендә йөри инде, качып милициянан. Һәм мин көтәм, тегеләр сдача уйныйлар. Хәзер миңа скучно булып китте дә, мин зрительский залга кереп, арттан гына яра, моннан карап утырыйм әле дип утырдым. Ә мин шунда кеше, мин йокларга яратам. И башта салганда инде йоклап киткәнмен. Бер заман театр буйлап мине эзләп йөриләр, ә мин артта зрительский залда утырам. Мин уята, Рөстәм, сдача син чыгармак. Сдача булмады, но мин чыгып тормадым, шуның белән спектакль битте. Яхшы диләр. Әле безнең менә бер вахтерша апа турында сөйлим әле. Бер вахтерша апа булган инде. Ул мин эшләгән дәврдә түгел, но ул история миңа бик кызык тоелды. Килгәч тә сөйләгән әле. Шул вахтерша апа теге хыялыйрак булган инде. Хәзер ниндидер спектакль уйнап аталар икән, зрительга детский сказка уйнап аталар икән, балалар килгәннәр инде. Хәзер теге апаң просто сәхнәгә чыккан да, баскан да карап тора икән менә булай. Теге актерлар нишәсеннәр инде, көләләр, нитәләр инде. Аннары соң борылып чыгып киткән бугай инде. Әле ул карап торды да, просто инде сәхнә алдында хатлар укый имеш, ишәнлекләрдән алган хатларны. Тәтә шушы карады да, әме, а без за кулисами торабыз, нишләтергә име? Ул китмәде дә, ул менә сәхнәне буйлап куйган, менә теге кулисыга китте. Нигә барган ул анда? Без сәхнә артында көләбез. Яхшы хәлләрдә булгалый. Ә менә спектакль вакытында актер өчен иң зур
Раз фикеремне уныттым. Актер өчен иң кирәкле әйбер ул сүз. Шулай дип текстысында эшләү сүз. Менә әйтик, режиссер әйтә ди, менә шундый спектакль куябыз һәм сезгә рольләр таратайм. Менә сез ул герой белән танышасыз, теге застольный период буладыр инде сезнең. Аннары менә өйгә кайтып шул образ өстендә, сүз өстендә ничек эшли башлыйсыз? Нәрсәдән башлана сезнең образыгызны типли башлау? Мен үзем башта сүзне ятлыйм мин. Бер разборсыз нисез сүз ятлыйм даган. Аннары ул режиссер белән образыңны байытканда үзеннән үзе сүзеңне белгәч, ул үзеннән үзе чыга дип әйтим. Режиссер аңлатканны аңлап алсаң, сүз кирип калган булгач, образны байытканда үзеннән үзе шулай чыгып, кирәклечә чыгып бара. Менә мин үземчә шулай эшлим. Текст белән. Диләре бик тиз текстлар ятлый, ул хәтта менә спектакль инде зак уйнала икән, ул бөтен коллегаларның текстларын яттан белә башлый. Миңа килгәндә инде мин кулга текст элеккәч, мин аны беренчедән аңларга тырышам. Чөнки миңа татарча текст гафу итегез, мин татар театрында эшлим, ләкин мин үз өстемдә эшлим, шуңа күрә алла берсә әйбәт булачак. Хәзер авыррак бирелә, шуңа күрә башта мин аңларга тырышам һәм үз сүзем белән аны ятлап, шул текстка нинди хис кичерешләр булганын эзләп табам, кирәк булганын эзләп табам һәм өйдә менә Диләрә дә белә инде, без бер-беребезгә нык поддержка шул планда инде, ул да миңа булыша, образларны тудырырга мин дә аңа. Менә шулай өйдә репетировать итеп йөреп, килеп чыга инде. Шулай ятлана минем өчен. Мин өйдә ятлап утыра алмыйм, миңа сәхнәдә менә аякка басып йөргәндә генә текст башка кирәк. Образ өстендә эшләгәндә, менә режиссер сезгә әйтәме, менә шулай эшләгез дип. Әйтә инде ул режиссер, яки инде алар сезгә свободное плавание да бирәләрме, яки инде сез үзегез нәрсәдер тырышып килеп, менә әйткәндә актер үз өстеннән эшләргә тиеш бит инде. Менә әйтик, режиссер нинди роль уйный сезнең театрыгызда? Беләсезме, миңа авыр шундый режиссерлар белән эшләргә. Кемнәр менә актерларны ишетмиләр. Мин әйтмим, мин үземчә менә ничек уйныйсым килә шулай. Ишетсен ул мине. Менә миңа да әз генә воля бирсен дип әйтим. Менә ишеткән режиссерлар белән бик шәп эшләнә, син киләсең, аңа әйтәсең үз тәкъдимнәреңне, ул да сиңа әйдә булай итеп карыйк әле, әйдә моны бергәләштерик дип, шунда гына образ килеп чыга максимально шәп иттереп дип уйлыйм. Рәхмәт. Һәм инде образларга килгәндә, әйтәсем килә, сезнең театрыгызда Федор Михайлович Достоевский «Преступление и наказание» спектакле бар икән дип укыдым. Ул спектакльдә инде сез Раскольников ролен уйныйсыз, ә сез Софьяның ролен уйныйсыз. Бу инде беренчедән котлыйсым да килә шулай. Чөнки артистлар өчен бу бик зур роль дип әйтик инде. Һәм менә киләсе сорауларым шул спектакльгә бәйле минем. Үзегез өчен бу геройларны ничек аңладыгыз? Үзегез өчен бу геройларны ничек аңладыгыз? Без бу турыда күп сөйләшкән идек, Илсур Казакбаев белән бүтәнчә булмый. Аны белән күп сөйләшәсең. Алдагы сорау биргән идегез бит әле. Менә ул сорауга шушы җавап туры киләдер инде. Менә Илсур белән эшләү ничек? Ул безгә читка бирде, син читкада утырдык, син бу рольне алып кара, син бу рольне алып дип, бывает дублерлар белән дә эшләп карыйсың, ул үй эше бирә. Без сочинениялар яздык аның белән эшләгәндә. Төрле темаларга этюдлар уйлап таптык. Сез Софьяны ничек күз алдына китерәсез дип, Соняны ничек күз алдына китерәсез дип, ул безгә этюдлар, заданиялар биреп җибәрдеме? Төрлечә эшләп карадык, күбесен үзенә ошаган ул безгә калдырды инде, төзәтте, нитте. Ничек дип әйтәсем килә бу Соняның ролен?
Ше ул кыз, ул бәләкәй кыз бит инде ул. Ничә яшьлек кенә була, һәм аны әтисе шундый юлга җибәрәме? Ул нәрсә эшләргә белми, гашык була шул Раскольниковка дип әйтерим, гашык була дип әйтерим, дустын таба, үзе кебек үкне. Чөнки әтисе дә, мачехасы да беркем дә ул кызны аңламыйлар, алар аны жәлләмиләр, аның өстеннән яшиләр, алар эшләгән, ул кыз эшләгән акчага яшиләр. Монда ничектер Раскольников белән алар бер төрледер дип әйтерим, чөнки алар бер-берсен табалар. Раскольниковның ике кешене үтергәнен белгәч тәген Соня аны мин синең белән каторга китәм ди. Ул үзендәген аның кебек үк җинаятьче дип исәпли, минемчә. Минемчә алар бик нык ошаган образлардыр. Менә мин шулай аңладым үземчә. Илсур бик погружает его рольга, менә шул нәрсә өчен бик зур рәхмәт. Чөнки менә ул безгә сочинение яздырды. Сезнең волшебный палочка бар ди, и желание вот не телес, шунда языгыз әле. Без кишен уйлап йөрибез үй буенча диләрә үзенекен. Юк, моны сызып атам да. Менә шулай аңларым, менә погружает дидем бит образга. Ул миңа әйтә, менә сен Раскольников дөньяда син бит үзең дә аңлыйсың, несправедливо много дип. Әйтәсең, менә на протяжении безнең репетицияларның полный спектакль чарагында син список язып бар. Ой, ярым икән әйтергә. Кемне бу дөньядан алып атырый? Менә шулай. Завуалированно я скажу. Чтобы менә һәм анда, естественно, список тула да тула. Ул нәрсә менә шул задание да мине образны табырга бик булышты. Без аның белән күп кенә Джокерны параллель сводили, Раскольников Джокер белән, минем өчен Джокер это тотем, это, миңа бик ошый персонаж, мое второе я дип әйтсәм ярый. Менә шулайрак шыкты образ. Раскольникны аңлыйм. Менә сезнең спектакльдә нинди тема ачыла дип әйтегәндә, преступление, наказаниеда. Нәрсә турында именно сезнең спектакльгә? Ух ты. Сочинениеларыгызны искә төшерегез әле. Отношения отцов и детей. Вот, менә шундый темага алындык без спектакль. Родители и детей. Әтиәни белән балаларның мөнәсәбәтләре турындарак дип әйтик. Ләс сорау иде Соня белән Раскольниковның арасында нинди охшаш дигән сорау иде сез инде. Җавап биреп аттым бугай. Шуңа күрә ул спектакльне сез Казанга алып киләчәксезме? Алып килербез дип ышанабыз. Бик телибез. Әйе, бик телибез. Казан тамашачысы ул спектакль безне дә күрсен иде дигән теләгебез бик зур. Әйе, чөнки бер ара фестиваль. Әйе, һөнәр фестивале булды бит инде. Ул спектакльне чыгарган елны һөнәр фестиваленең жюри әгъзалары үзләре безгә килеп карадылар ул спектакльне. Площадка табып булмады ул арада. Казанда куерлык. Әйе, ул безнең 3 этажлы декорация анда. Шуңа күрә әзрәк читенрәк булып, алар үзләре безгә килеп карады, әмма дә ләкин барыбер дә нәкъ Казан тамашачысына күрсәтәсе килә. Минем дә бик карысым килә шуңа сорау иде. Раскольниковның бик күп цитаталарга очып беткән сүзләре бар. Ул әсәрдә. Һәм инде аның берсе русча укып китә. Аңлашылырак булсын өчен. Не стоит тратить силы на то, чтобы переделать людей. Они не поменяются. Сез ничек карыйсыз бу фикергә? Кеше үзгәрә аламы менә? Яки инде кеше үзгәрмиме? Табигаты белән ничек бирелгән аңа, ниндидер сыйфатлармы, ялгышлармы, ниндидер психологик яктан ниндидер. Хәзер бәлки мин грубыйрак бер әйтермен, нинди генә кеше әшәклекләр Кылса да, кылмаса да. В прошлом үткән гомердә эшләмәсә дә, андан соң вакытлар үтеп, бу мәктәпләр, мәчетләр төзеп кенә ул гынахларны юалмый. Берничек тә, во-первых, гынах,
калганы гына хыймы. Һәм инде күңелдә булган бер кая китмей ул. Менә шундый цитата бар бит. Хочешь сделать мир прекраснее, начни с себя дип. Кешенең күңеленә салып кына булмый, әйтеп кенә булмый, үзгәртеп. Үзе чын күңеленнән теләп, шанып, ул чиракта минемчә үзгәреп буладыр, үзгәрәдер кеше. Менә ике спектакльне алганда, инде без хәзер сезнең белән Иблис спектакле буенча да зрәк килеп киттек, преступление, наказание буенча да кешеләрне гел материал байлык күбрәк тарта. Ничек сез, ничек сез уйлыйсыз, ничек кеше ниндидер үзенең җанын, тәнен гөнаһлардан азат итүгә тартылмый, яхшылыкка, киресенчә менә байлыкка күбрәк тартыла, һәм байлыкка тартылып ниндидер гөнаһлар эшли дип әйтик соң инде. Бәрбер төрле хәлләр була бит. Сорауның мәгънәсе в том, что почему люди тянутся к материальному богатству, а не к свободе духа. Әйтеп куйдым инде хәзер. Белмим, нәрсә әйтергә инде. Без һаман да аңламыйбыз, то что безне теге дөньяда каршы алганда безгә әйтәчәкләр, у нас без багажа дип. Алып китеп булмый. Шуны аңламыйбыз. Без пытаемся бар әйберне яуларга, татып карарга бөтен дөньяның рәхәтлекләрен, ләкин зачем, куда? Просто безгә күбрәк бу сорау турында уйларга кирәк. Үзебезгә һәр кешенең лично үзенә уйларга кирәк бу сорау буенча. Кая ул шаба, нигә дөнья куа дип. Менә бу сезнең сорауыгызга җавап булмады, ләкин мин менә Диләре? Белмим дә инде. Менә ничек дип әйтим? Заманасы шундый дийме, заманасы шундый дигән ул җавап та түгел инде, электә булган дип әйтергә инде. Менә чынлап та кеше шул байлыкка бара-бара төрле гөнаһлар эшләйме? Байлыкка килеп җиткәч, ул ярдәм итмәкче була балалар йортларына, теге хәйрия ясый, ятимнәргә дип әйтик инде. Әмма дә ләкин хәзер ул байлыкка җиткәч кенә эшләгән изгелекләр ул байлыкка баргандагы эшләгән гөнаһларны капламый бит. Кешеләр шуны оныталардыр минемчә. Менә шулай рап дип уйлыйм инде мин. Аңлаталдым микән? Юк бугаймы? Легенда регги-музыканың Боб Марли әйткәнчә, ул малайына үләр алдыннан әйткән, деньги не могут купить жизнь. Һәм мин монда татуировкада бәрдем ул сүзләр белән, чөнки дөрес сүзләр. Ни дисәң дә, кешенең күп акчасы булсын, ләкин зур авырудан аны коткарып кала алмыйлар. Сәламәтлекне сатып алып булмый. Күп кенә шундый случайларны беләбез бит инде. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Сез бит инде театраль училищеларда, институтларында да укый торган кешеләр. Гомумән театрда эшлисез, үзегезнең дә күп кенә спектакльләр караганыгыз бардыр. Һәм менә сезне импот иттереп тәэсир иткән спектакль бармы? Менә аны карап, ниндидер хисләр уятып булсыз да, ның турында уйлап, сәнгать бит инде ул теге, ничек дип әйтик, классик яктан карасак, сәнгать ул кешене үзгәртергә тиеш. Ниндидер яхшылыкка, яктылыкка омтылырга, этәргеч булырга тиеш. Менә сезнең булды менә ниндидер шундый спектакль карап, туктале, бит әле, мин бит дөрес эшләмәгән, карале ничек булган бит әле бу дип, төне буе йокларга бирмичә уйлап яткан. Бәлки беренче образдыр ул. Менә безнең театрдагы спектакльне әйтеп үтәм берсен, ул Флорид Бүләковның «Сөясеңме, сөймисеңме» спектакле дип әйтер идем. Чынлап та башта
куя башлаганда гына мәгънәсенә төшенеп бетмәгәнмендер инде. Аннары Эльсур белән эшли башлагач, шундый күңелгә үтеп керә торган тема икән ачыкланды һәм шундый эмоциялар белән мин Рөстәмгә сөйләдем әле, әйтәм, чынлап та карале, шулай икән бит бу, булай икән бит бу дип. Һәм икенчесе, менә соңгы мин караган спектакльләрдән алып әйтәсем килә, Әлмәт театрының ул әле өйләнмәгән иде дигән спектаклен карадым, монда Камал театрында. Менә ул да минем күңелемне тетрәндерде. Менә сез сөясеңме сөймисеңме спектакльдә уйныйсыз бит инде, әйме? Бездә шулай ук кунакта бу тапшыруда Хафиз абый белән Рәзилә апа иде. Һәм Хафиз абыйга сорау биргән идем. Ул бит инде главный геройны уйный. Нигә ул аңа гомер буена менә хатыны сорый бит инде аны. Сөясеңме син мине сөймисеңме? Ул аңа җавап бирми. Һәм инде ахырдан гына инде күп бик тапкыр үз тавышын белдергәч кенә ул җавап бирә. Ишәп менә гомер буена ул аңа аны әйтми. Гордость, ләкин мин ул кешене аңламыйм гомумән. Менә Хафиз абыйның образын аңламыйм, миңа ятмый. Спектакль шәп, все дела, Хафиз абый аны уйнап та күрсәтә инде. Мурашкалар китә. Ләкин шундый ул образны аңламыйм, яратып дип яшәргә кирәк. Һәр көнен менә Диләрә Может подтвердить. Диләрә генә түгел, менә әти-әниләрдә вот һәр көн яратып яшәгез. Чөнки белмисез, кашан көннәрегез бетәчәк. Менә чынлап та ул бит ул образ әйтә, ул анда Габдулла образы аңа хатыны сорый, сөясеңме син мине ди. Ул әйтми. Аның шундый фразасы бар. Әйтермен әле, ишетеп туярсың, әле алда күпме узылмаган гомер ди. Менә ул чынлап та гомернең менә мондый шылчок белән генә үтеп китәсен аңламаган. Ул байлык артыннан куган, башка хатыннар белән йөргән, үзенеке белән не дорожил, русча әйткәндә инде. Кадерен белмәгән. Менә минемчә шундыйрактыр аның образы, аңламаган, белмәгән, ул вакыт килгән дә җиткән. Менә әйтә алмыйча калган. Инде юк, спойлер була. Булсын. Инде әйтәләр бит, кеше көтәсен ала да һәм китеп бара. Менә әби белән дә шулай булды. Гомер буе көткән. Шул яратам дигән. Һәм тагын сорауларымның берсе, без бит инде яшь поколениегә относимся дигән. Хәзер бик күп тенденциялар бит инде, модалар, менә көн саен социаль челтәрләрдән, телевизордан каян телисең әйтеп торалар, ничек яшәргә кирәк, ничек суларга кирәк, ничек киенергә кирәк, ничек үзең булып калырга. Менә өлкән поколениеларның да үз чорында инде модалары булган иде, бер теге кемдер үз булып кала алган, кайсыдыр булып кала алмаган. Менә без бит ул яктан бигрәк аларга караганда читенәк, чөнки безнең заманда интернет бар. Һәм бик авыр, теге бөтен яктан да сиңа бер үк нәрсәне теге өстеңнән басып торгач, бер фикер әйтеп, теге тамчы баш миенә тамып торган кебек. Теге телисеңме, теләмисеңме, ычкынып китә аласың. Ничек үзең булып калырга? Кеше фикре турында уйламаска, беренче үзеңне яратырга кирәк. Менә мине аңламыйлар инде, күп кеше алкалар, татуировкалар өчен мин яшел чәчле дә йөргәнем бар, кашсыз да йөргәнем бар. Миңа ошый, менә әлеге витта мин үземә ошый, менә шулай дип яшәргә кирәк. Шул бик гади җавап, ләкин ул дөрес дип уйлыйм. Ничек үзең булып калырга? Белмим инде, тәрбиядән тора микән. Булган бу тормышта булган шундый ничек дип әйтим инде. Соблазннарда бозылмау ансы тәрбиядән торадыр инде. Әмма дә ләкин менә Рөстәм әйтә, мине аңламыйлар ди, мин яшел чәчле дә йөрдем, алка белән дә йөрим. Ул үзен
үзен ничек тоя эштән, ул шуны үзенең тышкы кыяфәте белән эшли. Ул бит үзе, нәкъ үзе, ул бит менә кешеләр аңламыйлар ди, окружениегә зыян китерә торган әйбер түгел, ул аның үзе, ул менә шундый. Менә син дөрес әйттең, кеше фикерен тыңламаскадыр. Минемчә. Дә алар нигә булай киендең инде? Шал инде балкаңны дип әйтер. Әй. Авыррак. Рамкалар. Әбиләрен үстереп Үзем генә беләм. Яхшы рәхмәт. Менә сезгә әйтсәләр, менә Диләрә, Рөстәм, бүтән җырларны бетерәбез, һәм сез, һәм бүтән кешеләр бер җыр гына үзенә сайлап ала. Кайсы җырны сайлар идегез? Сорау аңлашылдымы? Аңлашылды. Гомер буена кайсы җырны сайлар идегез? Бер җыр ул. Җырлап та күрсәтергә кирәк булыр. Тамашачылар көтә. Минемчә, шундый позитив җыр, ул инде мин әйтеп узган Боб Марли «Три маленьких птички». Җырлап күрсәтә алмыйм, чөнки английчә телдә, ләкин тыңлап карагыз, бик позитив, менә кеше позитивта булырга тиеш. Миндә баллада о 3 сыновьях дигән Марли дип әйтәсез. Юк. Менә ул балладаны тыңлап карагыз, чынлап та ул нык күңелгә үтә торган шундый җыр минемчә. Менә мин шуны сайлар идем. Анда бөтен тормышның әти-әниләр белән балаларның мөнәсәбәтләре дә күрсәтелгән, байлык, кешенең менә шундый байлыкка омтылу хәләтләре, ничек дип әйтәләр әле, власть, кеше өстеннән идарә итү дә күрсәтелгән. Тыңлап карасагыз, минемчә сезгә ошар. Рәхмәт. Яхшы. Минзәлә театры башка театрлардан нәрсәсе белән аерыла? Особенность. Безнең цель шаккаттырга һәр вакыт һәм без шаккаттыра алабыз да. Менә именно провинциальный город буларак без шаккаттыра алабыз. Казан хәтле Казанны. Менә гафуитегез, әйтәсем килде, әйттем. Әле аннары әзрәк кенә иҗаттан читкә китсәк, безнең Минзәлә театры гаиләләр театры. Безнең театрда Сабир Өметбаев шундый традиция дип әйтимме кертеп калдырган. Килгән егетләр, кызлар бер-берсе белән кавышып, гаилә корып, театрда эшләп килгәннәр. Шулай ук менә Разилә апалар. Сездә традицияне. Бездә шул традициягә кереп киттек. Менә тагын шунысы белән дә аерыладыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Сездә әйттегез бит. Кичкенә вакытта яраткан уенчыгыз бар идеме? Команда бар әле ул минем. Киндер, менә киндер һәм лего бик күп киндерлар иде. Әле дә менә күптән түгел авылда братишкадан югалып калган минем уенчыгымны, үземнең балачак уенчыгымны, киндерымны табып алып кайттым Минзәләгә. Шунда полкада тузанланып торсын, ләкин минем янда булсын. Син шәһәр малае, безнең авылда бер генә уенчык бар иде. Шундый розовый кирпе. Шундый тәгәрмәчләр белән лайтер уйный торган. Шул иде, иң яратканы шул иде. Яхшы, хәзер инде без сезнең белән бәләкәй генә уйнап алабыз, әмма җырлар түгел. Без инде мин моңарча кадәр килгән кунаклар белән җырлар турында сөйләшә идем. Җырлау уйны иде. Сезнең белән нигәдер минем мультиклар, ниндидер шундый балачак хатирәләрне күмеләсем килде. Һәм инде мин сезгә образларны бер-ике сүз белән әйтәчәкмен. Әйе. Сез инде аның инде геройканың миңа әйтеп бирергә тиеш. Булачаксыз. Бу Хәзер иң беренчесе җиңелләрдән булыр. Ул сары, ачуы чыкса, яшен ук белән ата.
Пикачу. Ие. Ярар. Бик яратайдым болашакта. Буйыны сиңіне ойнайсың ләсең. Алар дүртәү иделәр. Һәм пицца яраталар. Моны да беләсез. Черепашки шекерниде. Кавабанга. Хуҗасы эш буенча киткәч, бөтен урман халкына өйдә булган бөтен хәлләрне сөйләп биргән. Сыр тотма сүрдәк бу. Әйе. Әллә сез беләсезме? Диләраның сыр тотмас булганын. Юк, үрдәкне үрдәк уйнаганын. Юкмы? Юны мин инде бөтен теге алып баручылар кебек сезнең белән эш иткәндә дә әзерләнгән идем. Аха. Колобокның татарчасы. Анда шулай әби белән бабай камырдан ясыйлар. Әйтеп тә бирдем инде беренче сүзен. Камыр батыр. Әйе. Бик җиңелдән бара бу. Простоквашино мультигын яратасызмы? Әйе. Димәк, андагы персонажлар сезгә якын. Неправильно. Хат йөрткән абыйның исеме ничек? Дядя Печкин, почтальон. Әйе. Ул кызның зәңгәр төстә чәчләре иде. Леди Баг? Юктыр. Леди Баг. Зәңгәр чәчләре. Әйе. Ну, әйтик, бәлки авырак булсын өчен кандай персонажлар. Аңа гашыйк бер егет гел җылап йөри, ул егетнең эте бар. Мальвина. Әйе. Яхшы, аны хайваннар тәрбияләгән. Маугли. Әйе. Алар гел ярдәмгә киләләр. Чип и Дейл. Спешат на помощь. Яратам ул. Ул бала, ул иратны варенье белән даулаган. Карлсон. Яратайм. Ой, ярат. Карлсон. Шипакляк нинди хайванны үзе белән йөрткән? Крыса. Әйе. Күсе. Күсәйе. Яхшы. Татар ракетләрен әзрәк салабызмы? Салып барыйк. Алар инде бик авыр түгел. Әйтик, тарак урлаган малайның исеме нинди иде? Аның исеме бармы инде? Суанасында, име? Ул малайның исеме Корак малай гына түгелме соң? Исеме бармы? Исеме бармы? Аха, ярый. Урманда анан барсы да курыкканнар, ләкин берәү генә курыкмаган. Җиңел инде бу. Шүрәле. Батыр курыкмаган. Әйе, батыр курыкмаган. Сары һәм диңгез астында яши. Диңгез сары, ул сары төстә, аның дусты бар, һәм алар барысы да диңгез астында яши. Или бу татарча әкияттәнме хәзер? Юк, гафу итегез. Юк, бу татар әкияте. Бу кабапның дусты бар. Сары? Юк, Йолдыз. Патрик. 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 Үзегезнең яраткан мультикларыгыз бармы менә? Хайран. Күп инде алар, әйе. Подводная братва. В поисках Немо. Шрек. Кунг-фу панда. Яхшы, менә әйтәсем килә, тагын бер соравым бар иде. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Бик җиңел булды бу сезнең өчен. Мин сезнең белән очрашуга әзерләнгәндә, сезне ВКонтакте бик авырдан гына эзләп таптым. Санда бик яхшы гына скрывайтесь русча әйткәндәйме. Һәм Рөстәм, сез менә җавапларыгызда сезнең шундый позитив русча әйткәндәйме. Сезнең стенкагызны карасаң, анда кайбер хәсрәткә күмелгән. Бер нинди Чип и Дейлның исе дә юк анда, беләсез. Һәм шул стенкагызны дип әйтегән, диварыгызны караганда, анда сезнең үзегез язган шигырегез бар иде. Урыс телендә. Әйе. Эшне ташлагыз дигәнне аңлата, теге русча инде ул. Менә сорау шуның белән бәйле.
Татарча яза башламадыгызмы? Юкмы? Язгалыйм, без җырлар язабыз, менә гел квартирада җыелганда, анда без гел иҗатта, хәтта өйдә без иҗатта без җырлар язабыз, русчада, татарчада, ул шигырьдән киткән иде, мин мәктәп чыганнан ук язгалы идем. Хәзер менә мин уйладым, нигә шигырь булып кына калсын әле булар дип, җырга күчерергә мөмкинлек булгач. Сезнең инде язылган җырларыгыз да бар. Берничә. Беләсезме, ул Алла бирса шигырь ул, менә без аның өстендә эшлибез. Пока менә безнең компаниялар, безнең дуслар. Берәрсен укып китәсегез килмиме? Хәтердә русчасы гына булыр шул. Без инде бүген күп рус сүзләр әйтик, шуңа күрә безгә үпкәләмәсләрдер дип уйлыйм. Сәләтле кешенең тагын бер сәләт ягын күрер өчен урыс телендә дә тыңларга мөмкиндер дип уйлыйм. Нәрсә дип? Авырдан булмаса инде. Сугыш турында шигырь. Сугыш турында ярыйдыр бит. Әлбәттә. Сколько горя принесла война, сколько тел поглотила земля. Мама сына хоронит, что такое? Когда же, наконец, нас оставят в покое? Бомбы летят, разрывают сердца. Сколько с тех пор разбитых сердец. Сын никогда не увидит отца. Только на фото его отец. Бу җырның башы иде. Бик матур искиткеч. Бу моңсурак нокта булды инде. Безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләрегез бар? Төпләп җибәрик. Әйдә, башла. Нәрсә дип әйтим инде? Бу тапшыруны караган һәрбер кешегә дә рәхмәт әйтәсем килә. Беренчедән сезгә рәхмәт, безне чакырганыгыз өчен. Һәм дә инде күңелегездән иҗатны сызып атмагыз, иҗат белән яшәгез, театрларга, спектакльләргә йөрегез. Иҗат белән кызыксыныгыз, иҗат байлыгы теге күңелне байыта дип әйтим инде. Сәламәтлек телим. Шул. Әмин, сезгә позитив, күп позитив телим, үзегезне яратыгыз, һәм инде әйдәгез матур тыныч елларда, дөньяларда яшәргә насыйп итсен. Шул. Сезгә рәхмәт әйтәсе килә, мин бик борчылып килгән идем, чөнки әйткәнемчә татарча бирелгәч, булай бик күңелле, шулай җылы атмосферада. Үзегезгә дә зур рәхмәт килүегез өчен. Шуның белән бүгенгә